Исәнмесез, хөрмәтле укучылар, без сезнең белән физика фәнен өйрәнүне дәвам итәбез. Һәм бүген сөйләшеп үтәрбез физик зурлыклар турында, аларны ничек үлчәргә мөмкин һәм үлчәгәндә безнең нинди хаталар китәргә мөмкин. Көнкүрештә, техникада физик зурлыкларны өйрәнгәндә еш кына төрле үлчәүләр башкарырга туры килә. Мәсәлән, вакыт, тизлек, масса, булар барысы да физик зурлыклар һәм физик зурлыкларны үлчәргә мөмкин. Нинди дә булса, зурлыкны үлчәү, аны берәмлек итеп кабул ителгән бер иш зурлык белән чагыштыру ул. Әйтик, өстәлнең озынлыгын үлчәү, аның озынлык үлчәү берәмлеге буларак кабул ителгән икенче озынлык, мәсәлән, метр белән чагыштыру дигән сүз. Һәм һәр физик зурлыкның үз берәмлеге кабул ителгән. Уңайлылык өчен дөньядагы барлык илләрдә дә халыкара система, интернациональ система кабул ителгән. Әлеге системада, мәсәлән, вакыт үлчәү берәмлеге итеп секунд, ераклык үлчәү берәмлеге итеп метр, авырлык үлчәү берәмлеге итеп килограмм кабул ителгән. Еш кына кабул ителгән берәмлекләрдән 10 тапкыр, 100 тапкыр, 1000 тапкыр һәм бүтән шундый 10га кабатлы саннардан зуррак яисә кечерәк берәмлекләрдән файдаланалар. Мәсәлән, без метр дип әйтәбез, шулай ук сантиметр дип әйтәбез һәм шулай ук миллиметр дип әйтәбез. Мәсәлән, 1 миллиметр ул 1 метрдан 1000нән 1 өлеше, яисә 1 километр ул 1000 метр. Әлеге берәмлекләргә карата кулланыла торган ал кушымчаларны сез экранда да күрә аласыз. Монда күрсәтелгән гекта, кило, мега, шулай ук деци, санти һәм милли кебек кушымчалар. Әлбәттә, физика фәнен өйрәнү өчен, тәҗрибәләр ясау өчен, үлчәүләр башкару өчен төрле үлчәү берәмлекләреннән тыш, әлбәттә, приборлар да кирәк. Кайбер приборлар безнең бик гади, мәсәлән, линейка, мензурка, рулетка булырга мөмкин. Физика фәне алга киткән саен, тәҗрибәләр катлауланган саен, безнең үлчәү приборлары да катлаулана бара. Мәсәлән, вольтметр, амперметр алар инде катлаулырак приборлар. Шул ук вакытта, мәсәлән, сез астрономия, геофизика кебек фәннәр белән кызыксынган булсагыз, аларда инде тагы да катлаулырак, тагы да инде үзенчәлеклерәк приборлар кулланылырга мөмкин. Үлчәү приборларының кагыйдә буларак шкаласы бар. Һәр бүлемгә туры килгән зурлык прибор шкаласының бүлем кыйммәте дип атала. Бүлем кыйммәтен билгеләү өчен шкалада зуррак кыйммәттән кечерәк кыйммәтне алабыз һәм килеп чыккан аерманы әлеге ике зурлык арасында булган бүлемнәр санына бүләбез. Әйтелгән сүзләрне бармаклар ярдәмендә күрсәтеп, аңлатып үтәсем килә. Игътибар итегез үзегезнең кулыгызга. Мәсәлән, безнең баш бармак ул 0 булса, шәнти бармак 20 булса, алар арасында безнең ничә бүлем бар? 1, 2, 3, 4. Шулай итеп без 20-дән 0-ны алабыз, килеп чыга 20. Һәм 20-ны 4-кә бүлгәч, безнең килеп чыга 5. Шулай итеп безнең 0, 5, 10, 15, 20 килеп чыга. Шулай итеп без һәр шкаланың бүлем кыйммәтен исәпләп чыгарабыз. Һәм физикада үлчәү вакытында киткән төгәлсезлекләрне үлчәү хатасы дип атыйлар. Үлчәү хатасы инде приборның бүлем кыйммәтеннән дә зуррак була алмый. Шулай итеп безнең үлчәүнең төгәллеге ул прибор шкаласының бүлем кыйммәтенә бәйле. Һәм бүлем кыйммәте никадәр кечкенәрәк булса, безнең үлчәүләр дә шул кадәр зуррак төгәллек белән башкарыла. Үлчәүләр башкарганда үлчәү хатасы үлчәү приборының шкаласы бүлем кыйммәтенең яртысына тигез дип исәплиләр. Мәсәлән, экраннарда күрә аласыз, әгәр ручканың озынлыгы 14 см, ә линейканың бүлем кыйммәте 1 мм булса, үлчәү хатасы 0,5 мм-га яисә 0,1 см-га тигез. Шулай булгач, ручканың озынлыгы түбәндәгечә язылырга мөмкин. L тигез була 14 ± 0,1 см. Һәм әлеге язма инде безнең күрсәтә, димәк, ручканың хакыйкый озынлыгы ул 13,91 см-дан алып 14,5 см-га кадәр аралыкта ята. Һәм шулай игътибар итегез, зурлыкларны хатаны исәпкә алып язганда, экраннарда кителгән формуланы кулланырга кирәк. Биредә зур А ул үлчәнелә торган зурлык, кечкенә А үлчәү нәтиҗәсе, ә дельта А үлчәү хатасы. Шулай итеп, хөрмәтле укучылар, бүгенге дәресебездә без сезнең белән төрле физик зурлыклар белән танышып үттек. Шулай карап үттек, ничек приборларның бүлем кыйммәтен исәпләргә һәм әлеге бүлем кыйммәте инде үлчәүләр башкарганда ничек шулай ук истә тотарга кирәк. Нинди хаталар китергә мөмкин һәм әлеге хатаны шулай ук безнең инде эшләребезнең нәтиҗәсендә ничек күрсәтергә кирәк. Бу белемнәрне инде без үзебезнең дәресебезнең практик өлешендә өйрәнүне дәвам итәрбез. Хәзергә сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.